Әни, әнкәй диеп әйтер кешең булу үзе зур бәхет ул. Узган елларда районыбызның бөтен авыл җирлекләрендә әниләр көненә карата кичәләр, төрле бәйрәмнәр гөрләп үтте. Шимбә көнне район мәдәният йортына да районның төрле тармакларында эшләүче кадерле, газиз әнкәйләребез чакырылы иде. Әниләргә булган хөрмәт, ихтирам һәрбер кешенең йөрәк түрендә. Ак яулыклы әбиләр, ир-егетләр, гүзәл туташ ханымнарыбыз бар да әниләрне бәйрәм белән котлый. Менә бүген туган районыбызда зур бәйрәм. Без мин Казан каласыннан бәйрәмгә дип кайттым. Үзем дә әни кеше. Барлык әниләрне әниләр көне белән тәбрик итәм. Барлык әниләр дә шатлыкка күмелеп, бәхеткә төренеп, сәламәтлеккә чумып, һәр вакыт шулай шат яшәсеннәр. Бәхетле булсыннар. Бәйрәм белән сезне кадерле әниләр. Балаларым турында бер нинди моңзарым юк. Малайларым, оныкларым берсе дә эчмиләр, тартмыйлар. Кызым инде субханалла данлыклы, уже 21 ел бер эштә эшли менә. Үзем пенсиядә, Аллага шөкер. 80 тулды үземә инде менә. Бүтән кешегә саулык, сәламәтлек, елларга тынычлык бирсен, җирләргә игенлек мәкне бирсен Ходай Тәгалә. Барыбызга шатлыклы, куанычлы тормышлар насыйп итсен. Бүген безнең районда зур бәйрәм, районда түгел, бу республикабызда, дәүләтебездә бәйрәм бүген. Әниләр бәйрәме, бу дөрестән дә шулай бик кирәкле. Менә мин дә бүген әни белән килдем бүгенге тамашага. Исән сау булсыннар, алар әле безгә бик кирәк. Никадәр зур булсак та аларны киңәштән тотып, матур иттереп яшик. Исән сау булсыннар әниләребез. Тантана барышында әниләр көне белән тәбрикләү сүзен район башлыгы Илдус Фатих улы Зарипов та җиткерде. Мин үзебезнең районның менә монда утырган барлык затларыбызны, монда яшьләр дә, алар инде киләчәктә әни булучы, әни исемен данын күтәрүчеләр, монда безнең инде күп балалары булган апаларыбыз, безнең олрак яшьтәге аларны үстергән, тәрбияләгән, инде бүгенге көндә оныклар тәрбияләүче. Инде шуннан да аңа исемләнгән зур исем бар микән. Мин барыгызны чын күңелдән менә шушы зур бәйрәм, ул бәйрәм булырга тиеш. Ул инде безнең Россия күләмендә 17 ел бәйрәм итеп килде. Барыгызны чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, балалар бәхете. Балалар сезгә бик кадерле. Шуңа күрә аларның бер вакытта да кайгыларын күргән насыйп булмасын. Бүгенге очрашуга безнең якташыбыз, танылган татар язучысы, күренекле җәмәгать эшлеклесе, 41 китап авторы Фәүзия Бәйрәмова да килгән иде. Фәүзия ханым районыбызның Алан, Олы Мәтәскә урта мәктәпләрендә, район үзәк китапханәсендә, Ихлас мәчетендә очрашулар үткәрде. Яңа гына басылып чыккан Ана китабының тарихы, аның геройлары белән таныштырып, әниләребезне бәйрәм белән тәбрикләп узды. Соңыннан район башлыгына да үз китапларын бүләк итеп бирде. Әлбәттә, язучы өчен һәр китабы кадерле, әмма бу китап үзенең дәрәҗәсе белән, үзенең күтәргән темасы белән, анда асылган шәхес белән ул татар дөньясы өчен генә түгел, менә кыргызлар өчен дә, төрекләр өчен дә, хәтта рус укучылар өчен дә бик кызыклы китап булыр дип уйлыйм. Чөнки бу китап Чыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә апа турында. Үзегез беләсез, Чыңгыз Айтматов бөтен дөнья күләм танылган язучы. Ленин премиясе лауреатлары, озак еллар депутат булып эшләгән, әмма ул халык күңеленә үзенең шушы җәмиләләре белән, анам кырлары белән име, ахыр заман әсәрләре белән кирип калган көчле язучы, бөтен дөнья телләренә тәрҗемә ителә торган. Әнисе татар кешесе, безнең яктан, Күкмара районыннан, нәселе. Мин инде бу китапны әйтеп сорап яздырдылар, үтенеп, бөтен дөнья татар конгрессыннан. Олар җибәрде мине, Кыргызстанга да җибәрделәр материал җыярга. Киров, Вятка, Малмыш, Күкмара якларына да барып кайттым мин. Материал җыеп, документаль китап яздым мин. Бөтен дөнья татар конгрессы берләшмәсенең Теләче районы бүлеге җитәкчесе, Мөслимәләр берләшмәсе җитәкчесе Талия Зиннатуллина да әлеге очрашулар хакында үз фикерен җиткерде. Бу әниләр бәйрәме башка бәйрәмнәргә караганда да өстенрәк
Чөнки башка бәйрәмнәрдә ана күңеле тыныч булса гына бәйрәм төсен ала. Менә шушы бәйрәм өстенә нур өстәп, үзебезнең якташ язучыбыз Фәүзия Бәйрәмованың шушы бәйрәмгә килүгә һәм алай гына да түгел, бәлки аның ана китабын тәкъдир итүе бу безнең өчен зур бәхет. Күпләребез белә әлбәттә, безнең якташ язучыбыз 41 китап авторы. Ул 90-95 елларда Дәүләт Советы депутаты булган кеше, язучы, тарихчы, сәясәтче, журналист һәм шул ук вакытта 2002 елдан бирле Бөтен дөнья татар конгрессы идарә һәм президиумы әгъзасы. Ана кеше, мәшһүр хатын-кыз. Аның китапларын укыган кеше әлбәттә тәрбия ала. Район мәгариф бүлеге методисты Хания Җиһангәрәева татар теле һәм әдәбияты фәннәрен әйдәп баручы белгеч буларак, Фәүзия Бәйрәмова катнашында узган әдәби кичәнең балалар өчен гаять зур әһәмияткә ия булуын билгеләп узды. Балалар язучының әсәрләре белән бик кызыксыналар. Игътибар белән тыңладылар. Чөнки чыннан да менә шушы Фәүзия ханымның татар тарихы турында, аның әдәбияты, тарихы, үзенең әсәрләре аша шушы татар милләтенең тарихын чагылдыра алган. Ул безгә бик кадерле. Без һәрбер бала инде аның чыгышын зур игътибар белән тыңлады. Аларның күзләрендә очкыннар ялтырады. Менә гади генә татар авылыннан чыккан язучы шушындый зур шәхескә әйләнгән. Соңыннан район мәдәният йорты каршында эшләп килүче халык театры артистлары тарафыннан Мансур Гыйләҗевнең Яра спектакле куелды. Әлеге спектакль Идел йорт халык театрлары фестивалендә катнашып, гран-прига ия булды. 14 декабрь көнне алар Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Карәле, исемә төште бит минем, Җамал. Җаным, военкоматтан хәбәр көтеп жата торгандыр ул тегендә, Казанда. Туктан, Зөләйха җаным, аны бит монда да көтәргә була. Өйдә дә көтәргә була бит аны. Ул хәбәрне белә ишу. Аның өчен борчылып ятканны. Болды, Җамал, болды, җаным, болай җылап утырып тына сукыр каласың сен. Болды, җитте, болды, токта. Сәхнәдә Бөек Ватан сугышыннан соңгы чорлар бара. Зөләйха карчыкның 4 улын Бөек Ватан сугышына озатып, шуларны көтә-көтә акылына җиңеллек килә башлавын. Төпчек улы Габдулланың таныкта янып, кеше танымаслык булып үзгәрсә дә, ана йөрәге белән сиземләвен тамаша залында утыручылар йылый-йылый карады. Җамал карчыкта улы Хәлилнең сугыштан кайтуын көтә-көтә күзләре сукраеп бетә. Шулай да ана һаман көтә. Ана йөрәге. Бу йөрәккә күпме наз, борчу, шатлык, бәхетле мизгелләр тулган. Аларга булган зур бүләк тә баласының сәламәт, тәрбияле, әхлаклы, михрибанлы булуы. Алсу Җиһаншина, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.